Казандагы Иске Тош мәчетенә реставрация ясала. Россия Федерациясе Дәүләт Думасы депутаты Илдар Гыйлметдинов изге йортны яңарту проекты буенча киңәшмә үткәрде. Иске Тош мәчете төзелүгә 2 гасырдан артык вакыт узган. Совет чорында аны мех фабрикасы склады буларак та файдаланганнар. Бөек Ватан сугышы елларында вакытлы госпиталь сыйфатында авыруларны кабул иткән. Шуңа да карамастан мәчетнең манарасы, диварлары сакланган. Искергән бинаны реставрацияләргә булганнар. Мәчетнең 2нче каты ир-атларга, 1нче каты хатын-кызларга дини йолаларны үтәүгә билгеләнгән. Изге йортның элеккеге фотосурәтләре, документлары сакланган. Шулар нигезендә төзекләндерү проектын әзерләгәннәр. Моның өчен федераль бюджеттан 143 миллион сум акча бирелә. Реставрация 2023 елда тәмамланыр дип көтелә. Иске Тош мәчете ул безнең иң борынгы мәчетләрнең берсе дип әйтсәк тә була. Казанда 1801 елда ук төзелгән. Мондый мәчетләр безнең Казанда күп түгел. Алар барсы да федераль милектә торалар һәм инде бөтен Россия өчен әһәмиятле мәчетләр дип саналар. Менә мәсәлән, без күптән түгел генә Әҗим мәчетен эшләп бетердек. Алар барсы да федераль бюджеттан финанслана.